Bunda nima ishlaymiz? Biz bunda o'ynaymiz. Yashinmakmi? Milliy musiqa qurollarida o'ynayasaqmi? Xatar ekan. Aydagiz mening ortdan. Рәхим итегез, балалар. Bu kim ул? Мин был тирмәнең рухы, юлаларды һаклаучы. Бүген һезгә ата-бабаларыбызның рухын һаклаган 4 хокландыргыс музыка коралы турында һөйләрмен. Бына улар. Алдыгызда тәүге музыка коралы думбыра. Агастан эшләнгән кыллы сиртмә корал. Уның тавышы таза һәм яңгыравыклы. Думбыраның корпусын бер бүтін агас китәгенән кыркып алалар. Ныклап шымарталар. Адак үс металл кыл тарттырып куялар. Уларды ныгырак тарттырһаң, тавышы ла көслерәк яңгырай. Уның тавышы ат савышына охшаган, ивет. Бынаһы Курай. Бик уникаль музыка коралы. Курай дип аталган үсемлек хабагынан эшләнә. Ул озон, нык һәм уның исе кавыш. Курайды кыркып, киптереп, ус менән үлсәп, 5 тишек эшләйләр. Тәү тапкыр курай яңгыраганда, хатта хайвандар да гаҗәпләнеп, туктап, тыңлап торгандар дип китапта укыгайным. Курай моңы ел тавышына охшаган. Бына был кыл кумыз. Бер бүтін кайын агасын кыркып, үңүп эшләнгән тагыла бер музыка коралы. Уның кылын һәм тарткыһын ат ялынан эшлиләр. Кыл кумыздың тавышы тәрән һәм хисле. Уның серле моңы ниндәйдер риваят һөйләгән кебек тоела. Борын кыл кумызда руханизар төрле юла башкарганда уйнаган. Бына һиңә ышанмас ердән ышанырһың. Һәм ниһаять 4нче музыка коралы ул. Тутыгып өлгөрмәгән тимер кисәге. Кумыз был, кумыз. Һәм ул тимер кисәге генә түгел, гадәти булмаган музыка коралы. Ер шарында кумыздың 100дән ашыу төрө бар. Уны агастан да, тимердән дә эшләйдер. Бармак ярдәмендә кумыз теле тирбәлә һәм шул рәвешле моң килеп сыга. Кумызда уйнаганда, әйтерһең дә табигать үзе һиңа өндәшә. Ой, уның тавышы аваз кеүек. Шул тиклем уларда уйнап карарга килә. Тик без уйнай белмәйбез шул. Дусларым, ата-бабаларның рухлы көйе яңгыраган ошо тылсымны тирмәлә, ниндәй генә музыка коралын кулга алма, шунда ук уйнай башлайһың. Сөнки башкорт рухы
һеҙҙең ҡанығыҙға һеңгән.